Сәлем дусларым! Біз искитмәлі мұғжизаларға бой болған ғалымда яшибіз. Бүгін сізні шул мұғжизаларының бірсі құтып балқышы білен танышырға шақырам. Хәтерләсәгіз, мен сізге узған топшыруда жер шарын дүрт сүру, дүрт юрған қоплап олғанын сөйлеген едім. Ул сүру юрғаннар нешік аталалар әлі? Әйе, нәқ шулай, сіз бик тұрышы қошылар дусларым. Әфәрин! Ул сүрүләр литосфера, атмосфера, гидросфера һәм биосфера дип аталалар. Әмінә біз бүгін танышачак құтып балқышы атмосфераның юғары котлауларында була торган күренеш. Аны поляр балқыш дип те атыйлар. Карагыз әле, искиткеч матурлык. Борынгы кешеләр бу матурлык турында төрле әкиятләр, хәтта куркыныч легендалар да уйлап чыгарганнар. Ә мин сезгә бик кызык бер әкият сөйлим. Кояш еракта, горизонтта салкыннар белән көрәшеп аргач, йокларга ята икән һәм бүлмәсен пәрдә белән каплап куя ди. Бераз ял итеп алгач, тирән итеп сулыш ала да, пәрдәгә әкрен генә өреп шаяра башлый. Шул вакытта Кояш җиле барлыкка килә. Ә кояшның пәрдәсе зур һәм киң, бөтен күк йөзен каплый. Кояш пәрдәгә әрә. Ә кояш җиле пәрдә буйлап дулкыннарга әйләнеп, еракларга тарала икән. Ә дулкыннар төрле төсләргә керәләр. Кызгылт сары, яшел төсләргә кирип балкыйлар. Фәнни яктан бу күренешне иң беренче булып Михаил Ломоносов аңлаткан. Атмосфера ул без сулый торган һава. Ә һава газ кисәкчекләреннән тора. Азот, кислород һәм башка газлардан. Бу газ кисәкчекләре белән сез химия дәресләрендә танышырсыз. Михаил Ломоносов шешәләргә газ кисәкчекләрен тутырырга тәкъдим иткән. Ә электр белән тәэсир итү нәтиҗәсендә шешәдәге газлар төрле төсләргә кергәннәр. Дуслар, әйдәгез нәтиҗә ясыйк. Құтып балқышының барлыкка килүе кояшка бәйләнгән. Ә кояш ут шикелле кызган кайнар зур шар. Ул җир шарына һәр вакыт йогынты ясап тора. Кояш үзеннән бик күп җылылык һәм вак кына матдә кисәкчекләре ташкынын ыргыта. Алар кояш җиле белән безгә килеп җитә. Бу кисәкчекләр атмосферага килеп җиткәч, газ кисәкчекләре белән бәрелешә. Шунда алар кызгылт сары, яшел төсләргә кирип балкыйлар. Алар я төсләрен алмаштыралар, я кинәт юк булалар, я яңадан килеп чыгалар. Табигатьнең иң матур күренешләреннән берсе құтып балкышы менә шулай барлыкка килә. Аны поляр балкыш дип те атыйлар. Тагын әйтергә онытып торам. Құтып балкышы төньяк һәм көньяк полюсларда гына була. Ни өчен дисезме? Жер шары бик зур магнит. Теләсә нинди магниттагы кебек аның да ике полюсы, төньяк һәм көньяк полюслары бар. Кояштан килгән электр белән корылган кисәкчекләр ташкыны безнең планетага якынлашканда җирнең магнит көченә юлыга. Төньяк һәм көньяк магнит полюсларына авыша. Шуңа анда құтып балкышлары хасил була. Құтып балкышын Якутск, Мурманск шәһәрләрендә, Аляскада, Исландиядә, Норвегиядә, Американың төньяк өлешендә күзәтеп була. Беләгең белән йыкканчы белемең белән йык дигәннәр борынгылар. Бүгенгә сау булыгыз дусларым.